Üstünde urnaşkan Zurt degенеле авылның 4 гасырлык тарихи мирасы билгеле. Шушы мирасы барлап өйрәнү, халыкка җиткерү, шулай яшь буны тәрбияләүдә музей ярдәм итә. Музей буту үткән белән бүгенгә бәйләп торучы күпер. Шуңа да авылга килеп үзенең тамырларын эзләүче һәр кеше авылны йөзеп каршы булган Салих Баттал исемендәге туган якны өйрәнү музее белән таныша. Сакланып калган документлар, фотосурәтләр нигезендә кардәш ырыуын барлый, нәсел җипләрен өйрәнә. Яшь буын үткәнне өйрәнеп, киләчәкне күзаллый. Күп күрдем илдә кешеләрне, киң күкрәкле, тимер бәдәнле, тик күрәсе иде эше белән кеше булган иң чын адәмне. Муса Җәлил белән Салих Батталның дуслыгына тагын бер шаһит мәгълүмат бар. Аның менә баштан үткәннәр дигән әсәрендә Салих Баттал яза. Мин Оренбургта учучылар мәктәбен сынаучылар мәктәбен тәмамлаганнан соң киергә киемем булмагаштан Муса Җәлилгә Мәскәүгә хат язган идем. Миңа нинди булса да чыгарыш кичәсенә кияргә берәр төрле кием җибәрәле ди. Шуннан соң инде Муса Җәлил миңа Мәскәүнең Вознесенский кибетеннән очучы киеме алып посылка белән җибәрә. Һәм шуннан соң инде ул аны шул чыгарыш кичәсендә киеп шатлана иде. Аннан соң инде яңадан Мәскәүдә алар бергә очрашканның соңында ул Муса Җәлил тирәсеннән әйләнә дә сорый. Муса, син күрәсеңме, минем өстемдә нәрсәсең ди, танысыңмы ди. Муса әйтә, белмим инде, онытылгандыр ди. Менә син җибәргән, син бүләк итеп җибәргән костюм белән мин синең каршында басып торам ди. Менә шундый аларның арасында тыгыз элемтә булган. Алар бер-берсен тулыландырып, менә шулай итеп бер-берсенә ярдәм итешеп, шундый матур мөгамәләдә яшәгәннәр. Салих Батталның герой шагы Муса Җәлил белән дуслыгын дивардагы фотосурәт раслай. Стенамда рәсем каләмдәшләр, анда Муса синең белән мин. Һәм аркада нигә бергә түгел, һич булмаса энем белән син. Энем белән диюе сугыш вакытында Муса Җәлил белән Абдулла Батталның бергә пленга эләгеп, соңгы минутларына кадәр көрәшләренә ишарә. Син яшәмә җирдә файдасыз бер, түмгәк булып тигез урында, янып калсын гомрең маяк булып, үзеңнән соң килгән буынга.